Бисмиллаһи рахмани рахим. Әлбәттә, Аллаһның рәхмәте белән бүгенгесе көндә бик күп мәчет алларында булсын, кафеларда булсын, яисә инде берәр төрле оешмаларда булсын, бик күп ифтар мәҗлесләре үткәрергә ниятләгән дин кардәшләребез бик хисап, әлхәмдүлилләһ. Бу, әлбәттә, бик шатландыра, чөнки ислам динебез күтәрелә, шәригатебезне өйрәнүчеләр, динебезне күтәрергә ниятләүчеләребез арта, әлхәмдүлилләһ, бу шатландыра, бу куандыра. Ә инде, газиз дин кардәшләрем, Ифтар мәҗлесенә килгәндә, ифтар мәҗлесе турында Пәйгамбәребез дә салләллаһу галәйһи вә сәлам бер хәдисендә әйтте. Бик күп хәдисләр бар ифтар мәҗлесләре турында. Мин бер хәдисне генә әйтәсем килә. Бер хәдисендә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам әйтә, бер җимеш белән булса да, бер финик белән булса да, яисә инде бер хөрмә җимеше белән булса да, бер йотым су белән булса да ифтар кылдырыгыз, ди Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам. Бүгенгесе көндә, әлхәмдүлилләһ, менә мәчетебез, Мәрҗани мәчетендә дә 250 кешегә ифтар мәҗлесләре оештырыла. Һәр көнне, Рамазан аеның 30 көн буена ифтар мәҗлесләре уздырып, шушы урында фәкыйрь-мескеннәрне, дин кардәшләребезне, мәчет-мәхәллә халкын ризыкландырабыз, ифтар кылдырабыз. Әлбәттә, ифтар кылу мәсьәләсендә Пигамбәребезнең бер хәдис шәрифе бар. Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам шушы хәдис шәрифендә без бәндәләргә болай дип җиткерә, Рамазан аеның шушы ифтар кылу турында, кем дә кем, ди, Рамазан шәриф аенда күпме кешене ифтар кылдырса, шушы ифтарда күпме кеше катнашса, һәрберсенең дә тоткан уразасының әҗер-сәвабы шушы ифтар кылдырган бәндәгә дә булыр, ди. Ә инде ураза тоткан бәндәнең әҗер-сәвабы бер тамчыга да кимемәс, ди пигамбәребез. Газиз дин кардәшләрем, әгәр дә каядыр мәчетләр янындамы, башка җирләрдә ифтар кылдыралар икән, ул урыннарда барып катнашабыз икән, димәк, без, җәмәгать, адәм баласы, үзебез дә әҗер-сәвапка ирешәбез һәм безнең тоткан уразабызның әҗере-сәвабы шушы ифтарны оештырган бәндәгә дә булачак, иншә Аллаһ. Шуңа күрә адәм баласы икеләтә, икешәр сәвап ала дигән сүз. Беренче сәвапны ул үзенә алса, икенче сәвапны шушы ифтар кылдыручыга ирешәчәк, иншә Алла. Газиз дин кардәшләрем, шушы санаулы көннәребезне заяга үткәрмик. Мәчетләргә, мәчетләрдә үткәрәләр икән, мәдрәсәләрдә үткәрәләр икән, шушындый ифтар үткәрә торган урыннар бар икән, кемнәрдер акчалата ярдәм итсәк, Кемнәрдер шушы ифтар мәҗлесен оештыра торган урыннарга ризыклар белән ярдәм итәбез икән, яисә инде үзебезнең хезмәтебез белән өлешебезне кертәбез икән, бу, җәмәгать, бик зур сәваплы гамәлләр. Шушы көннәребезне заяга үткәрмичә, ифтарларыбызда катнашып, ифтарларыбызда гамәл кылып, гыйбадәт кылып, догалар кылып, Мәрхүмнәребезне дә искә алып, үзебезгә дә, иншә Алла, шушы аебызда күбрәк сәваплар эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.